күреп алган әйләнә тирә дөнья. Безнең күзгә күренми торган вак кисәкчекләрдән алып, иң ерак галактикаларга кадәр булган бөтен нәрсә уникаль әсәр. Андагы һәрбер мәхлук әсәрнең күләмле, аерым бер бүлеге. Кешелек дөньясы никадәр генә озак яшәсә дә, ул әле дә үзе өчен билгеле булмаган яңа битләрне һәр даим ачып тора. Алар безне үзенең күркәмлеге һәм кабатланмас уникальлеге белән таң калдыра. Ләкин әйдәгез, беренче карашка бераз балаларча булып тоелган бер кызыклы сорау бирик әле. Дөнья күләм бестселлер булган мәшһүр әсәр үзеннән үзе генә языла аламы? Ягъни һәр узып барган бер кеше бер хәреф язып яки үзенә кадәр нәрсә язылганын укымыйча ниндидер бер сүз язып, нәтиҗәдә таң калырлык уникаль китап килеп чыкканмы? Сез бик хыялый кеше диярсез миңа, шулай түгелме? Чыннан да, бай фантазияле кеше генә үтеп баручы очраклы кешеләр тарафыннан төрле тәртиптә язган хәрефләрдән сүзләр, аннары күләмле җөмләләр хасил була алуына ышана аладыр. Һәм ахыр чиктә дөнья күләмендәге бестселлер булырлык әсәр барлыкка килде. Ләкин ничек кенә сәер булмасын, күп кеше бик катлаулы төзелеше, бай эчтәлеге һәм кабатланмас төрлелеге белән безгә билгеле теләсә кайсы әсәрдән күпкә камилләрәк һәм үзенчәлеклерәк булган бу дөнья үзеннән үзе барлыкка килгән дип ышаналар. Әйе, хәтта күп кенә җитди фәнни тикшеренүләрдән һәм ачышлардан соң да бүгенге заман кешесе безне шулгап алган бөтен нәрсә очраклы рәвештә туры килеп, үзеннән үзе туарга мөмкин дип саный. Гаҗәп, шулай түгелме? Без сүз яки җөмлә турында әйтмибез дә. Теләсә нинди хәреф тә ул уйлап эш итү нәтиҗәсе. Кирәкле хәрефне язар өчен дә без кулыбызга каләм алабыз. Яки клавиатурадагы тиешле көймәгә басабыз. Без нәкъ менә безгә кирәк булган хәрефне язабыз. Димәк, без белемгә ия. Һәм ни өчен нәкъ менә бу хәрефне монда язганыбызны аңлыйбыз. Акылы да, җаны да, гыйлеме дә булмаган каләмнең яки клавиатурадагы төймәләрнең тиешле хәрефләрне язулары мантыкка да каршы килә, акылыбызга да сыймый. Алайса, нигә соң без вак атомнардан алып ерак галактикаларга кадәр гармонияле һәм катлаулы системаны тәшкил иткән әйләнә тирә дөньяны ниндидер акылсыз, җансыз, абстракт хәлләр һәм сәбәпләр бар кылган дигән раслау белән килешәбез? Гади китап та бит үзенең язучысыннан башка дөньяга килә алмаган кебек, бер-берсе белән тулы гармонияда яшәгән, безгә билгеле һәм билгесез миллионлаган мәхлуклары булган галәм китабы үзеннән үзе барлыкка килергә мөмкинме соң? Әлбәттә, башка җан ияләреннән акыл белән аерылып торган кеше бу әсәрнең төп өлешләреннән берсе булып тора. Кеше әйтерсеңдә соңгы технологияләр буенча проектланган иң камил һәм яхшы бина. Күп санлы кирпечләр рәвешендә тере күздәнәкләрдән төзелгән кеше акылга ия, тоя, хисләр кичерә, анализлый, сөйләшә, яза ала. Ул укый, үзен рухи яктан үстерә ала, аның канатлары һәм йөзгечләре юк, әмма бүген үзенең акылы ярдәмендә ул дөнья океаны киңлекләрен гизә, күкләрдә оча һәм космос киңлекләрен үзләштерә. Очраклы рәвештә төзелгән, әмма башка төзелешләрдән үзенең камиллеге белән аерылып торган, проект ойчысы да булмаган югары технологияле акыллы йорт үзеннән үзе төзелергә мөмкинме? Әлбәттә инде юк. Минемчә, тормыш итәргә аз булса да яраклы, агач ботакларын елга алып килеп, җил белән төзелгән иң гади шалашта 100 миллионга гына түгел, миллиардка бер тапкыр була аладыр. Алайса, дөньяда аналоглары булмаган югары технологияләре йорт турында нәрсә әйтергә? Ул бернинди проектлаучысыз, төзүчесез, үзеннән үзе төзелергә мөмкинме? Әлбәттә юк. Һәр әсәрнең авторы, һәр йортның үз архитекторы булган кебек, теләсә кайсы мәхлукның яратучысы бар. Галәм китабына игътибар белән карап, аның хәрефләрен, җөмләләрен уку җитә.
Алар үзләре үк бар һәм бер булган кудрәтле авторның кабатланмас әсәре булуын әйтеп торырлар. Үзебезнең проект кысаларында без сезгә Аллаһы Тәгаләнең иксез-чиксез йөрәклеген, көчен һәм гыйлемен күрсәтеп торган, Раббыбыз барлыкка китергән мәхлуклар һәм аларның сыйфатлары турында сөйләргә телибез. Без китергән мисаллар уйлану өчен азык булыр һәм хакыйкатькә китерә алыр дип өметләнәбез. Аллаһы Тәгалә изге Коръән аятләренең берсендә булай дигән: Ул Раббыгыз күкләрдә булганнарны да, җирдә булганнарны да үзе тарафыннан бер рәхмәт әсәре буларак барысын сезгә күренгән һәм күренмәгән әллә никадәрле мәнфәгатьләрегез өчен буйсындырды. Һичшиксез, фикерләгән кешеләр өчен монда билгеләр бар. Әл-Җасия сүрәсе 13-нче аят.